Вот, знаете, да, то, что сейчас нельзя находиться на водных объектах, потому что толщина льда не позволяет. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре балаларга юка бозның никадәр куркыныч булуын аңлата. Көзге боз кату чыры алар өчен аеруча җаваплы. Калынлыгы 7 сантиметрдан кимрәк булган боз өстенә чыгу тыела ди коткаручылар. Видно, что местами его даже нету, одна вода. А там дальше, где люди проходят, где дети, там снег. Там не могут они понять, есть ли лед вообще или нет. Многие рискуют, проходят. Что не советую делать. Ренат Фәрдиев исемдәге парк сулыгында бозның калынлыгы 1,5-2 сантиметр дип белгечләр. Кайбер урыннарда хәтта су күренеп тора. Моңа карамастан бала чага боз өстенә керергә ашыга. Бу мизгелләрне төшереп алган фотолар социаль челтәрләрдә дә таралды. Коткаручылар нәкъ менә шушы вакытта әти-әниләргә аеруча игътибарлы булырга киңәш итә. По этим нужно следить за своими детьми, не отпускать их, следить, чтобы они вовремя приходили со школы. Отслеживать тоже этот момент, проводить с ними беседы. Инспекторлар кыш беткәнче сулыкларда рейдлар уздырачак, ә инде бозда уйнап йөргән балаларны күрсәләр, эш прокуратурага кадәр җитәргә мөмкин диләр. Моңа карамастан балаларның күбесе бозда саклык чараларын яттан беләләр. И мы не сможем выбраться, потому что эта одежда, она тяжелая, и она нас утащит вниз, а не вверх. По-другому будет заставлять нас тонуть, особенно с грузом. Инспекторлар тагын бер тапкыр бик куркыныч чор булуын искәртә. Татарстанда боз астына китү очраклары да булган. Адилә Бөрханова, Юлия Казымарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.